Зәй һәм Сарман районнарында Питрау җыеннары башланды. Быел онлайн Питрау бәйрәме 17 июльгә кадәр дәвам итә. Татмедиа бинасында Питрау җыены җәй-җәме күргәзмәсе ачылды. Күргәзмәдә Мамадыш районының Җири авылындагы Питрау бәйрәмендә төшерелгән 29 фото урын алган. Керәшен мәдәнияте ул әлбәттә инде матур бер үзенчәлекле мәдәният, шуңа күрә әйдәгез бергә шушылай итеп сөенеп яшик, татулыкта, дуслыкта, муллыкта рәхәтләнеп, бәйрәмчә гел яшәргә язсын барыбызга да. Фото авторлары Рамил Гали һәм Илнар Төгбәтов. Фотоларга текстлар да куелган. Алар арасында Гәрәй Рәхим, Клара Булатова, Марс Макаров, Гөлшат Зайнашева, Луиза Янсуар, Ямаш Игәнәй, Егор Уткин, Людмила Степанова шигырьләре, җырлардан өзекләр бар. Күргәзмә Туганайлар газетасы редакциясе һәм Татар-информ мәгълүматы агентлыгы белән берлектә оештырылды. Безнең Туганайлар газетасы Россиядә керәшеннәр турында яздыручы бердән-бер газета. Без бүгенге көндә 1300-дән артык тираж белән басылабыз. Үзебезнең газетабызда керәшеннәрнең гореф-гадәтләрен, тарихын, мәдәни мирасын яктыртабыз. Республика күләмендә Питрау бәйрәме 17 июльдә гадәттәгечә Җири авылында уза. Бәйрәмгә республика районнары Башкортстаннан, Чиләбе, Самара, Оренбург өлкәләреннән, Удмуртия республикасыннан, башка төбәкләрдән фольклор ансамбльләре килә. Яшь кызлар елдагыча керәшен шибәре бәйгесендә катнаша. Бәйгедә кызлар визитка күрсәтә, иҗади чыгышлар ясый, үз якларының гореф-гадәтләрен, йолаларын күрсәтәләр. Алия Галиуллина, Фәнис Мөхәммәтов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.